Күтәргә, түзәргә һәм яратырга. Ике тапкыр Советлар Союзы герои Муса Гәрәевнең хатыны Галина Александровна шундый девиз белән яши. Муса үлгәндә өлкән оныгыбыз Тимур үскән малай иде инде. Бер вакыт картатесе турында сүз чыккач ул: "Мин аны бик хәтерләмим" дип аның хакында сөйләүемне үтенде. Шунда Мусаның вафатында 2-3 яшьлек кенә булган Юли: "Ә мин хәтерлим, ул яш, матур, көчле иде" диде. Әлбәттә, ул аны белми инде. Әмма без Мусаны гел шулай искә алгач, аңына сиңеп калган. Чыннан да, Муса һәр вакыт яш, матур, көчле булды, ди геройның тормыш иптәше Галина Гәрәева. Яш чагында чибәрлеге, шаялыгы белән күпләрнең хушын алган Галина Александровна бүген 87 яшендә дә сөйкемлелеген, ягымлылыгын саклап кала алган. Ә бит язмыш аны ничек кенә сынамый. 18 яше тулу белән кыз комсомол чакыруы буенча фронтка китә. 303-нче укчылар дивизиясенең шәфкат туташы. Ул бик күп солдатны Куакшай иннәрендә сугыш яланыннан алып чыга. Үзе дә яралана. Госпитальдан соң пехотада авырга туры килер дип аны авиацияга тәгаенлиләр. Менә шунда язмыш аны Муса Гайса улы белән очраштыра. 44 ел бергә гомер иткән лашындай иренең яман чирдән интегеп үлүе, ел ярым элек өлкән улы Валерийны җирләү, кешесенең һәм үзенең инфаркты, аннары онкология дәваханәсендә җафа чигүләр. Болар барысы да кичкән аның башыннан. Әмма апабызның яшәү дәрте, тормышны яратуы, оптимизмы, акыл зихын төгәллеге бик күп яшьләрне көнләштерелеп. Очрашкач та ул яш чакларын, бәхетле мизгилләрен искә алды. Мусасын сагынды. Үзе ерак көнчыгышта туган Галина Мәскәүдә үскән. Шушыннан сугышка киткән. 1943 елда Муса Гәрәев белән өйләнешкәннән соң 1944 елда сабыйын тудырырга шушы шәһәргә кайткан. Сугыш шаукымы микән, Валерийлары чирле туа. Туберкулез аны 7 елга урын өстенә беркетеп куя. Озын-узак дәвалаулар нәтиҗәсендә аякка басса да, бу мәкерле чирдән котыла алмый уллары. Үлеменә дә шул гаепле. Галина Александровна тыйнаклыгы белән безне ялкытмас өчен авыр, газаплы минутларына озаклап тукталмый. Хаманда хәтерендә иң бәхетле чакларына әйләнеп кайта. Муса белән тәүге очрашуыбызда ук мине ышатуын сиздем. Ул килбәтсез үрдәк кебек ябык, озын ялшан иде. 6 ай очрашып биргәч, әйләнешергә тәкъдим ясады. Сугыш тамамлансын әле дип каршы төшеп караган идем. Ул вакытка кадәр яши алмаска мөмкин без, дип мәсьәләне кабыргасы белән куйды. Безнең дә нәк "В бой идут одни старики" киносындагыча булды. Муса командирга өйләнергә рөхсәт алырга барды. Анысы карап торуга бик тыныч, дәшмәс кешесең, үзен кызларның башын әйләндерәсең икән, дип тел шартлаткан. Командир приказы белән өйләнештек. Сугыштан соң никахны теркәдек. Әйткәндәй, минем аңа кияүгә чыгарга җыенымны белгәч, ахирәтләрем шок катты. Никадәр чибәр егет арасыннан син шушыны сайлыйсыңмы? Үкенәчәксең, диделәр. Үкенмәдем. Беләсезме, сугыштан кайтканда Муса нинди карап тыймаслык тоза матур ир егеткә әйләнгән иде. Мәскәү кызларының хушын алып йөрде. Күнәшү дисезме? Юк, күнәшү булмады. Муса да, мин дә гомер буе бер-беребезгә гашык идек. Аның эше даими командировкалар белән бәйле булды. Ул айлар буе өйдә юк, кайда икәнен белергә дә ярамый. Барысы да катгый, яшерен. Өйдә чагында да һәр вакыт чемоданы әзер. Тревога һәм ул минут эчендә җыенып чыгып китә. Мин көтәм, исән генә кайтсын. Өшеше хатыннарның язмышы шундый: гомер буе көтәргә, түзәргә һәм яратырга. Тәүдә ирен сугыштан көтеп ала әле. Күкрәген 2 алтын йолдыз бизәгән герой хатыны булу бик җиңел эш түгел, ул беләсегез килсә. Чөнки ул синеке генә түгел, ул бөтен илнеке. Төрле чаралар, очрашулар, җәмәгать эшләре,
12 ел рәттән ИССР югары совет депутаты итеп сайлануы гына ни тора. Кайберәүләр кебек эшне үстән-үстән генә башкарып, тиз генә отчет бергә күнекмәгән кешегә көнне төнгә ялгап эшләргә туры килә. Ашушының Галина Александровна иске алып үткән зайлы командировкалары. Мусаның командировкадан кайтуы безнең өчен генә түгел, бөтен дуслар, туганнар өчен зур бәйрәм була иде. Гомумән, ишеге безнең ябылып торганын хәтерләмим. Депутат буларак, ярдәм сорап килүчеләр дә байтак булды. Кемгә медицина ярдәме, кемгә нәрсә сатып алырга кирәк, барысы да бездә. Еш онытмыйм. Бер вакыт кунакларны озаттык да шейшәргә утырдык. Идә һич булмаган тынлык. Малайлар, үзебез генә яшәсәк бигрәк тыныч икән, дип аптырап утырган иде. Брикатны үтүгә кеше килмәгәч күңелсез дия башладылар, ди Галина ханым. Әлбәттә, кунакларның күпчелеге Башкортстаннан була. Депутатлыгы шырында Муса Гәрәевнең республикага бигрәк тә туган районы Илешкә ярдәме бәяләп бетергесез. Башкортстан турында сүз чыккач, Галина Александровнадан иренең туган ягында аны ничек каршы алуларын сорашам. Тәүге тапкыр Илешкә 1945 елның декабрендә самолетта очып кайттык. Ауга җитә алмадык. Нидер сафтан чыгып, аның тирәсендә туктадык. Шунда Мусаның авылыннан сиңлесе Мәсхүдә Кашовка белән килеп җитте. Кыш иде. Мине ниндидер әйбергә торып утыртты да, җилдереп алып кайтып та китте. Юлда сырыйлар: "Кем бу? Җиңгәшәй. Кем ул? Маржа." Бу сүзләрне Галяпа матур итеп татарча әйтә. Дип кычкыра Мәсхүдә. Һич онытмыйм, авылга кайтып җиткәч, Мусаның әнисе күлмәкчән генә яулык ябынып чыкты да, мине кочаклап алды. Ул бер сүз урысча белми, мин татарча белмим, әмма бер минут туктап торган юк, быты-быты сөйләшә. Бер-беребезне ничектер аңлый идек. Күңелләр дөрес булгандыр мөгаен. Мин татарча аңлый алсам да, сөйләшергә барыбер өйрәнәлмәдем. Телләр белүгә осталык юк иде. Муса инглиз, немец телләрен дә яхшы белде. Әни бик изге күңелле кеше иде. Бишаракаем, озак яши алмады. Чебүркләш чираны 1948 елда алып китте. Ул вакытта әти белән әнинең 7 яшьлек Фәнил исемле улары да бар иде. Кызганычка каршы әни Ширин Фәнилгә дә йоктырып өлгергән. Аның вафатыннан соң озак яшәмәде, үлде балакай. Мусаның туганнары мия карата бик шәфкатьле булды. Әтисе тәүдәрәк күнегә алмый җафаланды бугай. Әмма итәгатьлеге белән сиздермәде. Әлбәттә, герой улына ул республиканың иң матур мусульман кызын юрагандыр. Анда Маржа Галина Александровна елмайып куя. Муса Гәрәев һәрвакыт туган ягын сагынып яши. Ә 1964 елда сәламәтлеге какшап, комиссия аны шудан тыйгач, канатлары киселгәч, ортабай яшәү сутын фәкат кендек канат тамган җирдә генә ала алуына инана. О, Муса өчен эшсез калу үлемгә тиң иде. Ул үзе дә гел генә дөньядагы иң зур бәхетте аэродромга килеп ушуга әзерләнү диде. Баш миндә кан йөреше бузылу сәбәпле 41 яшендә комиссават ителгәч, аның өчен тормышның яме бетте. Яшесе килми башлады. Һәм ул туган ягына тартылды. 1965 елда Башкортстанга кайтты. Мин бер ел буена күнегә алмыйча еладым. Мәскәүдән соң Уфа зур бер авыл кебек иде. Ә Муса тагын эшкә чумды. 12 елда сафның республика комитетын җитәкләде. Дуслары шулай яхшырак булыр, эшүчеләр арасында кайнарсың, диделәр. Яртылаш хәрби оешма иде ул. Шулай итеп, Муса олыгайганчы күптән айрыла алмады, ди Галина ханым. Гомумән, эшүчене күптән айыру аңа үлем җәзасы чыгару белән бер, дип дәвам итә ул. Сугыштан соң бик күпләрне я яралары нәтиҗәсендә, я контузия дип комиссават иттеләр. 1922-23 елларда туган егетләрнең бөтен тормышы шушы ошу, башка бер хөнәрләр юк. Атылучылар да, асылынучылар да булды.
күз алдыгызга китерәсезме? Бу бит җиңү солдатлары. Ә Мусаны ограниченный годен дип таптылар. Ул истребительдә оча алмады. Мәскәүдә транспорт авиациясендә хезмәт итте. Уфада Галина үзе дә эшкә урнаша. Яшәгән урыннарына якын гына булган Силхозтехника берләшмәсендә пенсияга кадәр эшли. Мусаның ширле вакыты иң авыр елларыбыз. Ул бер вакытта да зорланмады, ыңгырашмады. Соңгы 6 айын түшәктә генә ятты. Барыбер газаплануларын сиздермәскә тырышты. Тагын яшисе килгән иде бит әле, дип үзгәләнүләре бүген дә исемдә. Шунысы куанышлы. Муса 2 улын үстерде, 5 оныгын күрде. Минем инде 2 турыным бар, ди Галина Александровна. Ничек яшисез? Дәүләт ярдәм итәме? Дип сорыйм. Герой хатынның бер бүлмәле, бик җинак җиһазландырылган фатирын күздән кичереп. Владимир Путинга рәхмәт. 3 ел элек Советлар Союзы геройларының тул хатыннары муллыкта булмаса да, лайыклы яшәсеннәр өчен пенсияләренә күпмедер өстәп түләү турында карар чыгарды. Мин хәзер тагын бер пенсия алам. Шуннан оныкларга ярдәм итү җайында табам. Аларның өчесе Уфада, берсе Мәскәүдә, берсе Бельгиядә яши. Уфаның Киров районында минем кебек тагын 3 герой хатыны бар. Галина Александровна, Кызыл таң газеты Муса Гәрәев исемен Уфа аэропортына бирү инициативасы белән чыкты. Сез бу хәбәрне нинди тәэсиратлар белән каршы алдыгыз? Мин бик шат. Бу Муса Гәрәев исемен мәңгеләштерүдә зур эш булыр иде. Муса моңа лайык. Ике тапкыр Советлар Союзы герое исемен алган 3 мусулман өчесенең берсе, калган икесе Кырым татары Әмитхан Султан белән Казах Тәлгат Бигелдинов. Уфада Мусаның исемен йөртүче аэроклуб бар. Мин аның бистен Дан бульварыннан алып, шушы аэроклуб янына кую ягындамын. Авиация университеты янында урнашкан бу клуб 14 Советлар Союзы героен биргән. Яшьләр өчен нинди шәп үрнәк. Әлеге бюст сәнгать әсәре, аны Мәскәү скульпторы Томский эшләде. Моннан тыш ул Мусаның бюстын кара базальттан да куйган. Анысы Мәскәүнең Третьяков галереясына куйылган. Дан бульварында аны күрүче сирәк. Ә бу тирәдә әллә ничә уку йорт урнашкан җирдә. Яшьләргә патриотик тәрбия бирүдә дә роле зур булыр иде. Гафу итегез, темадан читкәрәк киттем бугай. Җаваплы кешеләр ишетмәсме димен инде. Муса Гәрәев исемендәге аэропорт ничек матур яңгырый. Мусаның кайчандыр дөньяны шаулаткан исеме бүген дә халыкка барып җитсен. Ул гомере буе күктән аерылмады. Оча алмаса да, күңеле гел шунда булды. Бик күп космонавтлар белән аралашты. Күк һәм Муса изәкләр. Җирдә калдырган изләре дә бик матур, тирән. Бу инициатива өчен газетегезгә зур рәхмәт. Сугыш яланында очрашканда Муса Гайса улы да, Галина Александровна да үлкен сержант званысында була. Аннары Муса Гәрәевны бик күп каһарманлыклары 2 тапкыр Советлар Союзы герое дәрәҗәсенә күтәрә. Ә Галина үлкен сержант килеш кала. Әмма Мусаның бийеклеге һәм бийеклегендә Галинаның аны һәр вакыт үзелеп көткән һәм яраткан 2 улын үстергән һәм бүген истәлеген кадерләп саклаган хатынының өлеше юк дип, ким әйтә ала?